Дәресебезнең практик өлешен дәвам итәбез укучылар. Әгәр дә сез боз шүленә экспедицияга барсагыз, үзегез белән нинди киемнәр алыр идегез? Җавапларыгызны тикшерегез. Алга таба сезгә әлеге таблицаны тутырырга кирәк. Арктика шүлләренең урнашу урыны, табигый шартлар, үсемлекләр һәм хайваннар дөньясы, кеше эшчәнлеге. Дөрес җавапларны тикшереп китик, укучылар. Урнашу урыны: Төньяк Боз океаны, Арктика утраулары. Табигый шартлар: поляр төннәр һәм поляр көннәр, салкын җилләр, кышын температура -60 градуска кадәр җитә. Үсемлекләр һәм хайваннар дөньясы: лишайниклар, мүкләр, поляр мәкләр, кыслачыклар, балыклар, акчарлаклар, кайра, гагарка, тюленнар, моржлар һәм ак аюлар. Кеше эшчәнлегенә килгәндә, фәнни станцияларда эшләү һәм инде балыкчылык. Алга таба укучылар булган белемнәрегезне туплап, кроссвордны шишик. Бу кышлар кыялы ярларга көтүе белән җыелып, кышлар базары хасил итәләр. Алга таба икенче сорау. Тюленнең якын туганы. Йомыркаларын шәрә кыя киртләшләренә салучы кош. Дүртенче сорау. Бу җәнлек ак аюның корбанына әйләнә. 5. Поляр зона үсемлеге. 6-нчы сорау. Диңгез һәм океаннарда тереклек итүче иң ире хайван. 7-нче сорау. Төньяк диңгез сулыкларында тереклек итүче балыкларның төп азыгы. Хәзер укучылар кроссвордны дөрес шиштек микән? Барысын да тикшереп карап чыгыгыз әле. Киләсе бирем булачак географлар өчен. Сезгә текстта төшеп калган сүзләрне тулыландырырга кирәк булачак. Ә хәзер укучылар дөрес җавапларны тикшерик. Димәк, Арктика үзенең диңгезләре һәм утраулары белән шиксез зур Төньяк Боз океаны ул. Бу зонада кояш бер вакытта да горизонт өстеннән биек күтәрелми. Аның нурлары җир өстеннән шуып кына үтә һәм шунлыктан аны аз җылыта. Кышын Арктикада поляр төн башлана. Караңгылыкны ай һәм йолдызлар яктырта. Кайчак гаҗәеп матур поляр балкыш кабына, көчле җил исә еш кына буран кутыра. Температура -60 градуска кадәр төшә. Арктикада җәен поляр көннәр башлана. Ләкин аңа карап җылы булмый. Бу Арктик зонаның географик урыны белән бәйле. Алга таба Арктик шүлгә хас булган туклану чылбыры төзү. Әлеге схема ярдәмендә Арктика шүлләре зонасындагы экологик бәйләнешне аңлат. Бу безнең дәресебезнең соңгы биреме иде, укучылар. Без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе онлайн дәрескә кадәр. Пока-пока.